Кыш, жей, көз. Кайчаңына килсәк тә авыл үзенчә матур, ә иң мөһиме ул һәр вакыт хәрәкәттә. Бүген биредә 1190 кеше гомер кичерә. Яшьләр күп, чөнки эш бар, күмәк хуҗалыклары гөрләп тора. Мәңгәр авылының тарихы да бик бай, аңа 15-нче гасырда ук нигез салына. Моны борынгы кабер ташлары раслый. Укымышлы, гарәп телен яхшы белгән милләттәшләребез гомер кичергән биредә. Авылда югары катлау вәкилләре, хан нәселләре, дин галимнәре дә булган. Бүген дә үз кыйбласына тугры авыл халкы матур итеп, үрнәк булып яши беләләр. Әле күптән түгел мәдәният йортларын төзекләндергәннәр. Авыл уртасында мәхәббәт бина булып балкып утыра. Биредә безнең клуб мөдире Гөлсинә Шакирова каршы алды. Орча районы кызы ул. Улы Мәңгәргә кияүгә чыгып килгән. Инде 33 ел мәдәният дөньясында кайный. 1975 елда мәдәният йортыбыз ачылган. Һәм бик күп еллардан бирле шушы авылыбыз халкына хезмәт итеп, һәм бик күп мәдәни чараларның шаһиты булган мәдәният йортыбыз бу ел төзекләнеп, матурланып, капитал ремонтлар эшләнде. Зур рәхмәтләребез республикабыз хөкүмәтенә, Әтнә районы җитәкчелегенә, Улы Мәңгәр күмәк хуҗалыгы, авыл җирлеге башлыкларына да Гөлсинә ханым. Клуб замана таләпләренә туры китереп яңартылган. 250 урынлык тамаша залы, шулай ук биредә спорт бүлмәсе эшли, китапханәсе бар. Иң мөһиме бина буш тормый. Без үзебезнең мәдәни чараларны төрлесеннән үткәрәбез, бик матур концертлар куябыз. Аннан соң бөтен йолаларны үтәп барырга тырышабыз, Аллага шөкер. Менә җәй көне Мәңгәр кичләре бик гөрлибез дә, яшьләр белән өлкәннәр дә чыга. Аннан соң инде менә бу Нәүрүз бәйрәмнәре бик матур йолалар белән үтәбез. Сабан туй бәйрәмнәребез, спектакльләребез, шушы йөрәнгә спектакльләребез, концертларыбыз белән тирә-як авылларга чыгабыз. Кая барасың? Юк, ничек син бу юлга басалдың? Бастым менә. Менә бүген дә бөтен көченә репетицияләр бара. 27 ноябрьдә Казанда узачак халык театрлары конкурсына әзерләнәләр. Забир Гыймаевның Әҗәт пьесасын сәхнәләштергәннәр. Режиссерлары Рафис Сәләхетдинов, артистлары да шушы авылныкы. Мин бу халык театрында инде Рафис Раисович килгәннән бирле уйним. Армиянән кайтканнан бирле дип әйтсәң дә була. Кайчан вакыт табасыз менә бу спектакльләрне өйрәнергә, ятларга? Әтнәдә, Әтнә район үзәгендә инде бассейнда эшлим, оператор булып. Менә шуны кайткачыннан инде керәбез. Почти көн сайын инде. Спектакль җайлашып түгел. Анда почти 2 ай бара бит ул. Бер спектакльне ярым өчен вакыт кирәк. Гомумән, Улы Мәңгәр халык театрының тамыры тирәндә. Ул 1930 елларда угыйша. Ә халык театры исемен 2000 елда ала. Рафис Сәләхетдинов режиссер вазифасында инде 28 ел, уңышлары шактый. Республика күләмендәге конкурсларда алар я гран-при ала, я беренче урында. Ә бүгеннән режиссер тагын бер яңа юнәлештә эшли. Гел тегә кызыгып карый идем инде менә безнең якларда юк жанр. Гомумән Әтнәдә курчак театры жанры юк. Бик зур рәхмәт безне аңлаган, безнең дуслыкны шын мәгънәсендә кабул иткән Илгиз Зәйнигә. Гомумән аларның республикабызның башка зур театрлары белән дә хезмәттәшлек тәҗрибәсе булган. Бу халык театрлары үсешенә зур ярдәм ди Рафис Сәләхетдинов. Декорацияләр курчакларның барсында даими куллану өчен Әкият Татар дәүләт курчак театры биргән. Бүген алар Абай-бабай аланы спектаклен әзерләү белән мәшгуль. Бари һәм Нари белән үзебез якыннанрак танышырга булдык. Егетләр, сәлам. Егетләр, әйтегез әле, кайсыгыз Нари, кайсыгыз Бари сезнең? Мин Нари, мин Бари. Ничек соң үзегезгә Улы Мәңгәрдә? Кызыкмы? Бик күңелле монда. Менә яңа клублар төзүләргә вообще Акыллы, тәрбияви спектакль, әкият булуына карамастан, бу мәсьәләләр бит инде барысы тәрбияле. Тәрбияли нәрсәгә дә алып бара. Менә балаларны җыюда кеше арасына кертү, ул кешегә күрсәтү, кеше арасында аралашырга өйрәтү. Актерларны сайлауда әллә ни катлаулы булмый. Бу эшкә мәктәп укучылары җәлеп ителгән. Безнең төп максатыбыз балаларның дәрестән соң вакытында дөрес һәм файдалы итеп оештыру. Һәм инде тәрбия чарасы буларак укучыларыбызны сәнгатькә, спортка һәм менә шушындый түгәрәкләрдә шөгыльләнүгә тарту, бу инде чын мәгънәсендә иң отышлы алымдыр минемчә. Бик көттек. Бу курчакларга кайтканнан бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Казандагы Әкият курчак театрына безгә шундый курчаклар биргән өчен. Рәгәз, менә үзең киләчәктә кем булырга соң теләк? Теләгем булай журналистика керергә, комментатор. Яратасыңмы соң бу геройны? Яратам инде. Ошаганмы сиңа, бераз охшашлыгы бармы? Бу әзрәк тәртипсезрәк.
Курчакларны алып кайткач башта һәрберсе белән рольгә кереп, үзем уйнап карадым ди режиссер Рафис Салахетдинов. Өйрәнә башлаганнарына 2 атна гына булса да шактый оста башкаралар. Артистларның бурычы образга кереп тавышландыру, шул ук вакытта курчакларны да хәрәкәткә китерү. Артта шундый конструкция бар. Менә торткыч, сөйләштерәсез килә икән бу курчакны. Сез ул торткычны тартасыз. Күзләрен селкетәсез килә икән. Тартасыз менә бу торткычны. Шулай итеп сөйләшәсез. Ноябрь башында сезне Курчак театрында көтеп калабыз. Килергә, күрергә ясын, иҗат шишмәгез саекмасын. Иң мөһиме битараф булмыйк. Телнең матурлыгы, аһәңе иң беренче авылларда саклана бит. Гөлия Садыкова, Татарлар, Әтнә районы.